Бисмилләһ, әлхәмдүлилләһ, вассалату вассаламу аля нәбиина Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи әҗмәгыйн. Менә без бит инде йомыш сакау фене дә өйрәндек, шулай бит инде синне дә өйрәндек. Хәзер бүген дәрестә сод хәрефен өйрәндек без. Бу алдагы дәресләргә караганда бу хәрефнең формасы бер дә охшаш түгел. Бу яңа хәреф формасы һәм бу сод хәрефенең иң калын хәрефе һәм ул языла, карагыз ничек. Со. Калын әйтелә. Со, сы, су. Ничек итеп языла? Менә болай итеп башта шушындый тау ясыйбыз. Монда алып барабыз. Һәм менә болай итеп зур инде бер чокыр ясыйбыз. Тагын бер күрсәтәм. Менә болай. Со. Со. Ничек башында килә? Мәсәлән, безнең бу сызык ди, дәфтәр. Шулай син, шин хәрефләре кебек, менә шушы корсагы диек инде, яки чокыры диек, ул безнең төшеп кала сүзнең башында булганда, мәсәлән, күрәбез име? Мәсәлән, корсагы шушы чокыры юк. Ягъни бер сөлек башы шикелле генә. Уртада килгәндә дә, мәсәлән, болай итеп килә дә, менә болай итеп килә дә, һәм менә болай итеп инде ялганып китә. Ә менә шулай ахырда син шин хәрефләре шикелле шушы корсагы инде яңадан инде тагын пәйда була. Мәсәлән, җөмләләр яздык та шулай бит, сат хәрефе килде дә һәм ясалып куйды. Менә сызык килде. Шулай итеп менде. Һәм менә болай итеп инде төшеп китте. Хәзер без инде сүзләр мисалында алырбыз, ничек ул языла. Бу инде менә әйткәнемчә инде менә болай языла. Монда болай. Менә шулай итеп. Уртада инде, мәсәлән, болай итеп киләбез дәйме? Монда уртарак бер җиренә җиткәч тауга менгерәбез аны. Шуннан соң төшереп шундый түгәрәк ясыйбыз һәм болай итеп дәвам итәбез. Бу уртасында инде. Мәсәлән, сабыр сүзен. Сабырлык. Ничек итеп язабыз? Шулай. Саб. Рон, мәсәлән. Башында яздык. Мәсәлән, уртада язырга кирәк ди. Менә сүрәне алыйк, вәл аср диек, шулай бит, вәл аср. Әл аср мәсәлән. Вакыт намаз вакыты дигән сүз. Әл. Карагыз, ничек уртада языла. Монда сызыкка төшеп булса, тагы да шул әйбәт. Әл асру. Вәл асру. Әл асру. Мәсәлән, кыйсас. Каф хәрефе. Уртада аса һәм ахырда. Күрдегезме? Кыйсас. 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 Ничек сат язылды уртада. Шулай бит, бер-берсенә якын тагын бер. Шуңа күрә безгә шушы хәрефнең рәвешен истә калдырыр өчен нишләргә кирәк? Менә шундый дәфтәргә инде шушындый зур тау бер сөлек башы күп итеп язып чыгара инде. Уртада тагын бер кабатлыйм, менә болай киләбез, менә болай итеп. Күбрәк язган саен инде яхшырак истә кала. Менә шулай итеп күтәрәбез, аска төшерәбез. Сод хәрефе. Со, сы, су. Киләсе дәрестә инде без дот хәрефен алырбыз. Шул ук бөтен нәрсә, бөтен формасы сод хәрефе кебек, әм иллә дә мәгәр бер аермасы гына бар. Киләсе дәрестә анысын алырбыз. Субханакалла бихамдик, ашһаду ан ла иляха илля анта, астагфирука ва атубу.